Бер вакыт бүре төлкөнән: "Нимә ашап, был хәтле һимердең?" дип һораган төлке уга: "Күл буендағы мал-тыуар менән тукланам", дип җавап биргән. "Ул малдарны нисек тотаһың?" дип һораган кабаттан бүре төлке: "Камыш араһына барып ят та өстеңә шатырлап килеп менмәенсә торма. Ул шатырлап килер яныңа килгәс кенә тотып ал", дигән. Бүре төлке өйрәткәнсә эшләгән, күзен йомып камыш араһына барып ятканганса булмай. Төлке камышлыктың бер башына ут төртеп җибәргән, камыш шатырдап яна-яна бүрегә якынлашкан. Бүре һаман яткан, ята торгас, йөндәре яна башлаган. Бының сыдар хәре калмагач кына бүре күзен аскан асха, йөндәре янып беткән, тиреһе шатырдап яна башлаган. Тирә-якта ут тибыл арала төлке көлгә барып, аунап төсен үзгәрткәндә яр буена килеп ултырган. Ах та ух булып, уның янына бүре сабып килгән. "Харап булдым. Хәзер ни эшләргә инде?" дигән бүре. "Нигә харап булдым?" дип һораган төлке. "Бер кызыл төлке алдап ут төртеп китте", дип зарланган бүре. Ул кызыл төлке мине дә алдап киткәйне", дигән булды тегенеһе. "Инде тиешләйем икән", дигән бүре. Аптырап тораһың, тагы бозга барып аунакла", дип акыл өйрәткән. Төлке бүре бозга барган да аунаклай башлаган. Уның ите бозга ябышып, хәзерлек беткән. Үзе шунда үлеп киткән ти.